21 сентябрьдә бакчачы көне күргәзмә ярминкәсе көтелә. Татарстанда бәйрәм рәсми рәвештә беренче тапкыр уздырылачак. Бакчачыларга мондый игътибар нәрсә белән аңлатыла? Эфирда Тояның тас тапшыруы, студияда Алмаз Афиятов. Исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Иң элек кагыйдәләр белән таныштырып үтик. Алда яңгыраган фикергә мөнәсәбәтегезне сез төймәләр ашада белдерә аласыз. Кызыл ул килешмә билгесе, яшелгә басагыз килешү һәм ак нейтралитет билгесе. Дөрестән дә хәзер бакчачыларның үзләренең аерым көннәре бар. Һәм сезнең фикерегезчә бу нәрсә белән бәйле дип уйлыйсыз? Игътибар бирү бакчачыларның тормышларын яхшырту өчен, бакчачылар чынлап та бакчачыларның хәзер бик күп программалар буенча матур тормышта яшибез. Безнең хәзер менә быел мәсәлән үзебезнең бакчада гына да президент программасы буенча безнең шөп тегү урыннарында бушка ясап киттеләр. Алла бирсә, икенче елга менә уйлап торабыз инде безнең юлларыбызга матур юллар ясар өчен субсидиялар биреләчәк дип Алла бирсә. Моның турында барлык бакчачылар да хыялланадыр инде. Илгизәр әфәндем, сез ничек уйлыйсыз? Әлеге көн кирәк идеме һәм ничек үзгәрәчәк хәзер бакчачыларның тормышы? Әлбәттә, бу көн кирәктер, чөнки бакчачылык бәйдендә ул хәвәскәр бакчачыларның көтеп алынган көннәре булырга тиеш. Чөнки бу бакчачылык эше белән үз эшен яраткан, ул эшенә ихласлык белән бирелгән аңа хирис кешеләр генә бакчачылык белән шөгыльләнә алалар. Шул вакытта бакчачылык бу авыл хуҗалыгының бер тармагы дип әйтер идем. Безнең инде авыл хуҗалыгын үстерү буенча дәүләт программалары эшләп килә. Соңгы елларда гына, бәлки ул кызганчылык каршыдыр, итәрәк, бәлки игътибар итәрәк кирәк булгандыр. Дәүләт тарафыннан бакчачылыкны күтәрү, аны җәелдерү, шул тармакны эшләтү җибәрү буенча карарлар кабул ителде. Мәсәлән, 20 декабрь 2018 елны Татарстан Республикасының комитетлар министрлык комитеты карары 11-15 номерлы шул карар нигезендә бакчачылык ширкәтләренә эчке инфраструктураны яхшырту өчен су үткәрү, электр энергияләрен үткәрү, аннан соң юллар салу, шүп, бакчачылыктан чыккан инде шүпләрне җыю, контейнерлары булдыру өчен, мәдәнчекләр булдыру өчен 1 миллиард 650 миллион сумнан артык акча бүлеп бирү каралган. Менә шул максатларны максатчан рәвештә тормышка ашырыла бүген. Элегрәк ничегрәк иде? Менә бу шартларны яхшыртканын сез сиздегезме беренчедән? Икенчедән, ни өчен менә хәзер генә шундый зур игътибар бирелә башлады микән әлеге өлкәгә? Чынлап та бу экономик яктан да үзенең әһәмияте бар дип әйтергә кирәк. Чөнки менә терлекчелек ягыннан без әле генә сөйләшеп утырдык. Айрым хуҗалыкларда сыер саны, башка маллар саны күпкә кимеп бара. Шул ук вакытта менә бу бакчачылык белән без аны айрым алганда туймасак та, ил буенча бит ул теге күл була дигәндәй тамчыдан һәр кеше үзенә аннары ул бит кибеттән сатып алган, менә монда бөтенесе дә аңлыйлардыр. Кибеттән сатып алган помидор белән үзеңнең пешергән, үзеңнең бакчада үскән помидорның айырмасы күпкә зур. Ул бөтенләй икенче. Анда ашламалар кулланмый. Билгеле, минем фикерем, аннан да бигрәк бакча ул ял итү урыны. Бу ял итү мәсьәләсенә без әле аерым тукталырбыз. Хәзер бер видео язма карап алыйк, аннары дәвам иттерәбез. Хөкүмәттән мин бер әйбердән сатып алмыйм. Башында үзем биткәләмен. Булар үземнең орлыгын, буларны байтактан орлыгын алып, шушылай итеп утыртам мен. Бик яратам мен моның эшләрне, помидорларны, кыярларны да бик әйбәт булды. Игътибар бирә кирәк, утарга кирәк, 2 тапкыр күмәргә кирәк аны. Инде яңгырга бәйле инде, вакытында яңгыр булса бәрәңге була. Монда бернинди дә шерик мазар юк, бәрәңгеләр әйбәт чиста. Камил әфәнде, сез фикер яңгыраганда менә Рифат әфәнде сөйләгәннән соң килешмәдегез ахыры. Монда сез инде өйдә үстергән помидор белән, мәсәлән, сатып алган помидорга бәйләнәсез килдеме? Һичшиксез аның аермасы бик зур. Монда минем әйтәсе килгән фикер шундый, бакчачылык ул авыл җирлегендә генә түгел, шәһәр җирендә дә өлкән яшьтәге кешеләрнең төп ризык чыганагы да булып тора, әйме. Ул шуңа күрә бик күп теге, без инде рәсми рәвештә генә дә Казан шәһәрендә 900 меңнән артык бакча ширкаты, 900дән артык бакча ширкаты, анда инде 380 меңнән артык бакчачы бар дип исәпләсәк, менә шуның ким дигәндә 70-80% өлкән яшьтәге кешеләр. Менә минем таныш бер табибым әйткән иде,
октябрь-ноябрь айларында безнең Сырхауханага өлкән яшьтәге кешеләр мөрәҗәгать итүчеләр күбәя. Анарчы алар берни белән авыртмый. Авыртмый ни өчен? Чөнки ул физик хезмәт белән нидә үзенә җитештерә. Беренчедән, анарга сәламәтлегенә файда. Икенчедән, ул шушында бәрәңгесен, кишерен, башка яшелчәләрне җитештереп, ел буена үзен һәм гаиләсен, якыннарын, балаларын хәтта тәэмин итә. Шуңа күрә бакчачылыкка элек-электән игътибар җитешмәде. 30-40 ел дәвамында бакча ширкәте була торып та, дәүләттән бер тиен ярдәм алмаган бакчачылык ширкәтләре булды. Берничә ел моннан элек дәүләтебез югары даирәләрдә инде чыннан да ярдәм кирәклеген инде аңлады. Булса кирәк, 3 ел эчендә менә монда бер төрле сан әйттеләр, башка чарактыгы хәтерлим, әле 3 ел моннан элек Татарстан президенты Рөстәм Нургалиевич фәрманы белән, карары белән бакчачылыкта менә шушы юлларны нитү, яңарту, төзекләндерү, трубаларны, алар чиреп беткән трубаларны алыштыру һәм башка бик күп теге проблемаларны хәл итәр өчен шактый күләмдә, мин хәтерем ялгышмаса 550 миллион сум күләмендә ярдәм бирү турында карар чыгарылган иде. Һәм ниһаять бүгенге көндә аларның бакчачыларның без барыбыз да менә биредә җыелган катнашучылар, тапшырылган катнашучыларда барыбызда да бакча бар. Безнең бәйрәмебезгә әйләнде. Беренче тапкыр рәсми рәвештә ул бәйрәм ителәчәк сентябрь аеның 1-нче шимбәсендә. Шуңа күрә мин әйтәсем килә, дәүләтнең әле игътибары җитеп бетми. Бик күп проблемаларны хәл итәсе бар. Бүген закон нигезендә дә, гәрчә закон үз көченә 1-нче гыйнвардан кирде. 2019 Ләкин беренче адымнар инде ясала башлады дип әйтергә була. Һәм сорап китик әле без, Роза ханым, менә сездә ниндирәк эшләр эшләнде һәм бу үзгәрешләрне инде сизә алдыгызмы? Бакчачылар берлеге рәисе Деникин Владимир Федорович ул программаны үтенде. И президент Руслан Нургалиевич бакчачыларга булышу карары чыгарды. Финанс программасы һәм дәүләт ярдәм бирү программасын чыгарды. Менә без 2018 елда Питрәш районында иң беренче өлгердек тырба үткәргеч Хәзер шартларыбыз яхшырдымы сезнең шул хакта әйтсәгез? Менә безнең дә шулай проблемалар була иде. Хәзер халык бик сөенде менә бу программаларга. Быел юл ясарга тиешләр безгә. Мәйданнар төзеләр менә табу площадкаларына инде. Шуңа да бик халык бик сөенә. Бик үзебезгә бик авырга туры килде күтәрергә. Шуңа күрә менә бу поддержка бик тә халык күбрәк килә башлады. Элек юлларда утта булмаганга халык ташлап китә иде. Хәзер 90% уже киләләр. Киләләр, ләкин монда тагын бер фикер яңгырады Камил әфәндән. Күбрәк өлкән яшьтәгеләр килә дип. Солтания ханым, сез ничек уйлыйсыз? Ни өчен яшьләр хәзер бакча эшләре белән шөгыльләнми? Яшьләр хәзер күбрәк бит инде безнең компьютерда утыра, телевизор артында, телефонда утыра. Аларның вакытлары юк. И бу безнең бакчага кагылышлы мәсьәлә әти-әнидән дә килә, тәрбиядән килә. Баланы кечкенәдән тәрбияләргә кирәк хезмәт белән. Бакчаның бетәләнең файдасы да бик зур. Бала үстергәндә дә, бала табигатьтә йөреп, теге үзенең уйлавын, фикерләвен барлык яктан да үсеш ала дип әйтәм инде мин. Үсеш ала бала һәм инде өлкәннәргә килгәндә тагын бер нәрсәне әйтеп үтәсем килә бакча мәсьәләсендә. Бу теге стресс халәтеннән чыгарга да, шәһәр шау-шуыннан, шаукымнан китеп, бераз ял итәргә, башны ял иттерү, теге кемнәр анда эшли, физик эш түгел инде, нинди эш була инде ул? Акыл эше белән эшләүчеләргә бик файдалы дип әйтер идем мин бу бакчаны. Бакча эшен инде. Ләкин күп кенә яшьләр белән аралашканда, мәсәлән, яшьләр теләмиләр эшләргә. Шундыйрак фикер яңгырый. Мәсәлән, шул ук помидорны өлкән яшьтәгеләр әйтә, сатып алабыз диләр, шул ук акчага, мәсәлән, бакчага бару, кайту, инде бәясен алганда аларны эшкәртү, монда бит инде әле үзләреннән дә күпме акча сарыф итәләр әлеге культураларны үстерергә. Менә бу яшьләргә нәрсә дип әйтер идегез? Менә монда басып торучылар да яшь вакытларында бакчачылык белән шөгыльләнмәгәннәр. Yani aytalam. Мен үзем дә 40 яшьтә балалар үсә башлагач кына бакчачылык белән шөгыльләнә башладым. Чөнки һәр нәрсәнең үз вакыты бар дигәндә, менә җиргә тартылу кирәк. Аның өчен өлгерергә кирәк.
Ул теләсә ничек кенә булмый. Менә мин килешәм, менә үзебезнең балалар үсте бакчада, хәер инде оныклар үсә. Оныклар уен формасында шунда уйнаган булып эшкә өйрәнәләр. Аның өчен ул эш түгел әле. Ул бабай янында хәтта ул әле мишәйт итә. Ләкин ул шунда кичкенә уенчык күрәген тотып синең янында бутылу белән шуңа аннары үз вакыты җиткәч ул аны белә уже. Кайбер кешеләр бит әле шул ялны да мәсәлән эштән күрә. Атна буе каядыр эшләп алар инде мәсәлән арысалар, анда җир казып, хәзер әйтәм, киләм шуңа. Алар ял итәләр. Нәрсә ул ял дигән әйбер бар. Это смена занятий диләр. Чөнки менә шул компьютердан соң менә мин үзем телевизор үзем өчен мин бакчаның иң беренче әһәмияте ул сәламәтлек. Телевизор каршында утырганчы сәгатьләр буе. Монда казынасың, менә Камил бик дөрес әйтте ул, чөнки бакчада казынган кешенең авырту турында уйларга вакыты юк. Баш миенең аның бер күләме бар. Анда төрле уйлар килер өчен, әгәр дә ул бакча белән уйлана икән, аның авыру турында уйларга менә вакыты юк. Менә как раз вакыты беткәч, вакыты барлыкка килгәч, бакча эше бетеп, ул инде больницага бара башлый. Һәм тагын нинди уңай һәм тискәре яклар булуын без рекламадан соң ачыкларбыз. Татарстан Яңа гасыр телеканалында таянык тастапшыру һәм без бүген бакчачылар белән сөйләшәбез. Проблемалар һәм уңай тискәре яклар турында сөйләшү алдыннан әле без ярминкә турында да фикер алышык. Роза ханым, нәрсәләр көтелә әлеге ярминкәдә? Рифат сөйләгәндә хотела истәргә. Яшьләр алар пример бездән алалар. Менә безгә карап килеп, күреп, допустим, менә мин йөзем әйберләр үстерәм. Алар шуңа кызыгып килеп, участоклар тоже ала башлыйлар. Аннарсын бик условиядан карый. Хәзерге бездә, безнең менә, например, бакчада бик күп яшьләр ала башладылар. Бакчада җирләр. Алар анда эшлиме әллә ял итәме? Алар эшли дә, алар карыйлар. Менә бер яшь безнең бакчачы бар, ул иш баласы аның бар. Ул анда бик күп кенә үстерә. Бөтен әйберне, и чәчәкләр белән заниматься итә. Ну, күбесе аның помидоры да, бәрәңгесе дә, бөтен 10 сотыенда бөтен әйберне утырта ул. Яшь булса да, иш баласы бар, тавыклар да тоталар. Һәм кемнәрдер әле аерым бит аларны сату эше белән дә шөгыльләнә, һәм моның өчен безнең ярминкәләр дә бар. Илгизар әфәнде, ничек уйлыйсыз әлеге ярминкәләрнең әһәмияте һәм бүген бакчачылар акча эшли аламы моннан? Әлбәттә инде ярминкәләрнең файдасы бик зур, чөнки бу гомумән беренчедән хәвәскәр бакчачылар өчен үзара аралашу чарасы. Икенчедән үзенең җитештергән продукцияны тәкъдим итү кешегә. Аннан соң бит инде әле үзебезнең республикада үскән продукция, бакчада үскән продукция экологик яктан чиста була, тәмле була. Аннан соң ничек дип әйтим инде, менә сез әйткәнчә, кайбер яшьләр шул продукцияларга карап, бездә үзебездә үстереп карыйк әле дип әйтергә мөмкиннәр. Мин яшьләрне яклап бер-ике сүз әйтәсем килә, хәзер яшьләр рациональ фикер йөртәләр. Мәсәлән, алар чиста бакча урыны алу урынына, йорт урыны сатып алып, шунда бакчачылык белән дә шөгыльләнмәкче булалар. Чөнки бер урында дача участогы алсаң, икенче урында йорт салып чыксаң, ике җирдә йөгереп йөрергә кирәк, әйбит. Яшьләр хәзер андый, яшьләрнең андый теләге юк. Мин дә сезнең фикерне куәтләп шуны әйтмәкче булам. Яшьләрне чыннан да теге аңларга да була. Әгәр дә бакча ташландык хәлгә килгән булса, үз вакытында аның юллары да булмаса, әйтик, машина белән барып булмаса, анда суы, башка уңайлыклары, мәсәлән, теге бүгенге көндә газ да кертелә бит инде, шундый ниләр дә бар, бакча ширкәтләре дә бар. Ул булмаса, анда килеп, теге кем әйткәндәй, көрәк тотып көннәр буена чиләнергә аның теләге булмаячак бер кайчанда. Монда мин әйтәсем килә, менә бакчачылыкка игътибар итеп дәүләт тарафыннан ярдәмне арттырганда әйбәтрәк булыр иде. Гәрчә бакчачылар көне ул элегрәк тә үткәреләдер. Мин хәтерлим, әле узган елгы бакчачылар көне дә анда президент та килде, башка республика җитәкчеләре дә карап йөреп, тәмен татып карап, хәтта теге кызыксынып, алар барысы да бу кызыксынуны арттыра. Менә чыннан да дәүләт программасы кабул ителеп, анда бик миллионнарча сум акча биреп, менә бу юлларны әйбәтләп, төзеп, аннан соң газ, башка эшләрне, проблемаларны хәл иткәннән соң,
Әлбәттә, яшьләр дә бу эшкә күбрәк тартылыр иде. Һәм үзләре дә эшләргә тиештер иде монда. Әлбәттә. Дәүләттән генә ярдәм көтеп утырмыйча. Безнең бакчачылар да бар бит. Хәзер Рушания ханымнан сорап китәсе килә. Менә сез үзегездә ниндирәк эшләр эшләдегез һәм ничегрәк уңыш аласыз? Сез үзегез өчен генәме, әллә мәсәлән инде кыш көнедә ашарга әйбер булсын өчен дипме? Без бөтен барлык әйберләрендә үстерәбез. Мен күбесен чәчәчәк, но җиләк җимешләрем тоже бик күп булды. Балаларым, аныкларым, туганнарым, дусларым белән бергәләшеп, шунда тәгәрәшеп, бөтенебезгә җитәрлек, Аллага шөкер, бөтен нәрсә үсә. Чәчәкләрне нинди максатта үстерәсез? Чәчәкләр ләззәт алам табигатьтән, Бары тик үзегез өчен генә. Туганнарым, балаларым, дусларым килеп, бөтен барыбыз да бергәләшеп, шунда хыялланып, шул табигать кочагында рәхәтләнеп яшибез. Аннан соң бер фикер әйтеп бетерим әле, ярминкәләрнең теге кирәклеге турында, бит. Мәсәлән, бакчачылар инде үзләре җитешкән продукцияне, ул бит инде һәр бакчасының әз генә күләмдә була, бит, артып калган, үзенә артып калганы. Безнең Кызанчы каршы бүгенге көндә менә бакчачылык ширкәтләренә йөреп, аларның продукциясын сатып алучы кооперативлар, аларда киләчәктә саклау урыннарына куеп, аннан соң эшкәртү цехлары ачкан кооперативлар бүгенге көндә пока юк әле, хәзергә дип әйтик. Аннан соң үзегез уйлап карагыз, челтәрле теге күпләп сату ритейлерлар дип әйбит. Анда кереп бакчачылар үзләренең продукциясын тоже сата алмыйлар. Чөнки алар синнән бер бәягә сатып алалар. Мәсәлән, 2018 елда алманы җитештерүнең үз кыйммәте 32 сумга төшкән 1 килограммы. Аны сатып алу бәясе, күмәртәп сатып алу бәясе 41 сум. Шул ук алманы менә шул гипермаркетларда сатуның уртача бәясе 82 сумга җиткән. Бу күрсәтә табышның яртысы шул челтәрләр сатучыларында кала, табыш әс эләгә. Менә санагый төстә җитештерүче эшмәкәрләр дип әйтмәкче. Ярминкәләргә халык киләме? Менә нәрсәләр тәкъдим ителәчәк ярминкәдә? Күбесе алалар, конечно, бәрәңге, суган, фруктылар алалар. Шундай бер алалар инде, белмим. Рифат әфәнде, менә киләме халык ярминкәгә сезнеңчә? Әллә инде хәзер кибетләрдә барысы да бар, монда ярминкәләр кирәк түгел, без инде болай да барысында тәкъдим итә алабыз дип уйлыйлармы? Юк, ярминкәләр билгеле кирәк. Чөнки без бит базар заманында яшибез. Тәкъдим булырга тиеш һәм әгәр дә билгеле булачак. Чөнки ярминкәләрдә ул арзанрак була бит инде. Бакчачы инде ул теге үзеннән арткан ничек тә бозылмасын, әзгенә булса да, тиенгенә булса кирсен дип сата бит инде ул аны. Бу анда бернинди дә зур акча эшли алмый. Менә элегрәк бар иде, без инде һәр вакытта да андый тәҗрибәне искә алабыз. Казан шәһәрендә булсын, башка шәһәрләрдә булсын, әби бабайлар үзләреннән арткан бу ниләрне, яшелчә булсын, суган булсын, башка әйберләрне булсын, матур гына иттереп саталар иде һәм гаиләләр үзләренә кирәк күләмдә алалар иде. Бүгенге көндә аларга шартлар тудырылмау сәбәпле бу эш туктатылды. Ярминкәләргә килгәндә анда чыннан да халык бик күп йөри, бик көтеп алалар. Казан халкы да башка ниләрдә, чөнки кибет киштәсенә караганда ярминкәләрдә күпмедер күләмдә арзанрак була. Бусы беренчедән, икенчедән дәүләт ярдәме белән, мәсәлән, алып килгән транспорт нилә хуҗалыклардан булсын, аларга акчасы кире кайтарыла, субсидия бирелә. Аннан соң теге бу эшне оештыру да хәзер югары кәмәлдә алып барыла. Менә шуңа күрә мин әйтәсем килә, ярминкәләр бик кирәк ул Казан халкы өчен. Анда үзеңнән артыгын да сатып була, кешеләр белән дә аралашып була. Менә узган ел ярминкәләр вакытында, бакчачылар көнендә мин күп кенә виноград үстерүчеләрнең теге продукцияларын анда бик күп алып килгәннәр иде. Аларның һәрберсе үзенә күрә тәҗрибәле кешеләр, алар үзара фикер алышып, уртаклашып фикер белән шул кадәр бәлки мастер-класслар да үткәрергә буладыр әле аларга да. Байып кайттылар. Тагын бер мөһим мәсьәлә бар. Кеше сайлый, кибеттән сатып алыргамы, бер дә белмәгән, кайда җитештерелгәнен дә белмәгән дип, әллә инде бакчада җитештерелгән, ул булсын шул ярминкәдә, я инде күршеңнән сатып алсаң да, менә монда психология ничегрәк эшли һәм кеше хәзер нәрсәгә өстенлек бирә Султания ханым? Әлбәттә, кешенең психологиясе ничек? Иң беренче теге натураль продукт дибез инде без. Табигый продукт аласы килә, һәрбер кешенең нитрат кушылмаган. Бу ярмаркаларда, ярминкәләрдә бит инде безнең табигый продуктлар, кеше теге нитратлар кушмаган, шуннан аласылар килә. Шуның өчен буларны күбрәк оештырылса, әйбәт булыр иде миңа калса. Һәм инде һәрберебезнең бит инде безнең ашыйсы килә теге витаминнар.
кушылмаган витамин. Ансы килә, ләкин күпме дәрәҗәдә аны алырга була? Мәсәлән, шул ук сатучыларга ышанып буламы? Кем белә бит алар ничек үстергәннәрен? Нәрсә өстәп? Әгәр дә инде ул бик күпләп сата икән, монда күләменә карап та бар, аның кайберсе бераз гына алып чыга, үзеннән артып калганы, ул бит инде күренеп тора. Әгәр дә күләме күп икән, монда бит әле теге сатучылар арасында да хәзер мин әйтер идем, алдаучылар күбрәк. Алар теге оптовый базарлардан барып алалар да, шуны үзенеке итеп сатучылар бар. Минем үзем очраганым бар шундай хәлгә. Инде үзенең табигый үстергән продукциясын күпләп сатып булмый. Бәрәңгене әйе саталар алар артып калган. Суганны сатырга мөмкиннәр. Монда инде нитрат кушылмый. Инде помидор, кыярга килгәндә аны артык күп сатып булмый. Сатучылар үзләренең товарларына гарантия бирә аламы? Ничек уйлыйсыз? Һәм дәүләт тарафыннан да ниндирәк тикшерүләр бар микән? Монда булса бер нәрсә уйлап чыгарга кирәктер. Бу беренчедән әйтеп үтәргә кирәк, безнең бит инде бакчачылык ширкәтләре алар коммерцияле булмаган ширкәтләр дип аталалар. Чөнки алар инде үзләренә кулланырга өчен әйбер үстерәләр күбрәк. Артып калганны саталар. Шул ук шәхси ярдәмче хуҗалыклар шикелле. Аннан соң хөкүмәт тарафыннан әлбәттә инде ярминкәләр вакытында менә күпләп сата башласалар, эшмәкәрләр. Алар инде коммерция тарафыннан эш итәләр, коммерция тарафыннан чыгып инде. Аннан соң хөкүмәт ни өчен бу бакчачылыкны үстерү буенча шул ук эшмәкәрләрне эшмәкәрләргә шартлар тудыру буенча карарлар кабул итә башлады. Чөнки медицина күзлегән чыгып караганда рациональ туклану өчен кешегә елына 100 килограммга кадәр җиләк-җимеш ашарга кирәк. Бүгенге көндә Россия күләмендә, шул Республика Татарстан Республикасында инде ул аның күләме, еллык куллану күләме 62 килограммнан артмый. Шуңа күрә безнең республикада 2020 елга хәтлек куелган бурыч җиләк-җимешне, яшешен әйтмим әле мин, җиләк-җимешне куллануның күләмен бер кеше башына, бер җан башына алып исәпләгәндә 70 килограммга кадәр арттырырга дигән. Менә шундый максат куелган. Һәм инде шушы максатлардан чыгып, төрле программалар эшләнә. Хөкүмәт безнең эшмәкәрлекне, бакчачылык тармагында җәелдереп җибәрүне иң бер чатта күз алдында тота. Шул вакытта теге коммерцияль булмаган бакчачылык ширкәтләренә ярдәмне дә оештыра. Бакчачылар миллиард 650 миллион сум бүлеп бирелде. Бакчачылар моны сизә микән? Һәм тагын бер кат бакчаларның әһәмияте турында ишетәсе иде Рифат әфәнде. Бакчачылар сизә. Менә әйтеп китәр идем, яшьләр турында да эшләп. Менә безнең бакчачылык ширкәте ул Ливадия астында гына. Менә шунда хәзер яшьләр алып ел дәвамында торалар. Чөнки алар квартир ипотекага алганчы бик күп булса 1 миллионга үй салып чыгып, әйбәт үй салып чыгып, шул өйдә янында бакчасы, балалары, менә ким дигәндә бер 15 гаилә инде ел дәвамында яшиләр. Матур-матур өйләр төзеп, төрлесеннән төрлечә, бу бер яктан. Икенче яктан менә мин әйтер идем, ни өчен кирәк? Дәүләткә ул тагын бер яктан кирәк. Халык сәясәт белән шөгыльләнми, эш белән шөгыльләнә. Анда дәүләт сүгеп утырмый, ул эш белән шөгыльләнә, шунда тынычлана. Менә минем мондай шигырь бар. Чөнки бакчада аңа бер кемдә сәясәт тә кирәкми, анда президент та килми, министр да килми, полиция да килми. Ул минем бакчам, минем дөньям, минем илем. Бу бакчада хәтта җил дә минем җилем. Менә бу психологик яктан бик зур роль уйный. Чөнки кеше тынычлана, ул нәрсәдер даугалап йөрми. Аның эше бар, ул шуның белән шөгыльләнә. Шуңа күрә бу менә бу яктан да әһәмияткә ия дип саныйм. Бу дәүләт тарафыннан кирәк дидек. Менә Камил әфәнде, бакчалар гөрләп торсын өчен һәм бакчачылар да канәгать булсын өчен сезнеңчә нәрсә таянып нотасы булырга тиеш? Минемчә, иң беренче чиратта арадашчыларны кертмәскә кирәк. Әгәр дә бакчачы аның мөмкинлеге булып, шунда ярминкәгә килеп сата икән, әйдә аларга бүтән шартларны тудырырга кирәк. Әмма ләкин аның кулыннан ниндидер арадашчы алып, аны тагында эштәп сата икән, әйме. Монда инде бакчачыга да аның әллә ни файдасы түгел, сатып алучыга да. Шуңа күрә минемчә ярминкәләрдә менә шул тәртипне саклыйсы иде. Хәер, бер нәрсәне моңа сөйләсем килә. Арадашчылар булса бик шәп булыр. Бакчачы үзенең бер чиләк әйберен күтәреп, ярминкәгә йөрергә аңа кыен. Аның мәгънәсе дә юк, вакыты да кичидә. Шунда бакчага килеп, җыеп китсәләр, ул алма, һәрберебез беләбез. Бүгенге быел алма шул кадәр күп булды. Бүтән бакчада менә мин күреп йөрим. Кая куярга бу бакчаны балалар йортына илтеп бирерим, анда да алмыйлар бит хәзер. Теге ниләр буенча бит инде хәзер. Шуңа күрә
Бу сендер ифадәләнде күпмедер күләмдә кулланучылар җәмгыяте эшчәнлегенә дә кагыла. Кооперативлар. Мин килешәм. Әйе, бу аерым алган очрактыр дип Кем әйтергә булсын, мөмкиндер. шунда килеп җыеп китсәләр, алып китсәләр. Әлбәттә. Бик шат Киләчәктә булып эшкә китәләр. саклау максатларында. Монда хәл ителәсе мәсьәләләр күп. Димәк инде һәр елның сентябрь аеның 1 шимбәсендә бакчачылар көне билгеләп үтелә. Бакчачыларга без инде мул уңыш һәм сәламәтлек теләп саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын. Сау.